А вот это как раз-таки самое мое больное место, куда она меня укусила. 11 яшьлек Максим моңа кадәр эттән курыкмаган. Хуҗалары белән узып барганнарын күрсә, сыйпарга ярыймы дип сорыйм ди. Бу юлы да шулай була. Я шел со школы. Мәктәптән кайтып барайдым. Ул минем арттан иярде. Хуҗасыннан сыйпарга ярыймы дип сорадым. Ул рөхсәт иткәч, якынрак килдем. Эт колагымны тешләп алды. Хуҗасы бу хәлне күреп этне куып җибәрә, әмма өенә таба атлаучы Максимны хайван куып тота. Зыян күрүче гаилә әгъзалары сүзләренә караганда, икенче тапкыр эт Максимга нәкъ менә шушында механиклар урамы киселешендә һөҗүм итә. Аны этнең хуҗалары гына коткарып калган, әмма шуңа да карамастан май малайның аякларын, ботларын тешләргә өлгерә. Малайны ашыгыч ярдәм машинасы алып китә. Уколлар ясыйлар, җәрәхәтләрен тегәләр. Гаилә полициягә гариза яза. Ничек инде ул шундый этне белә торып, шундый этең бар икән. Ничек аның белән тыныч кына поселок буенча йөреп була, аңламыйм мин аны. Бер ел элек Сәлим Җановлардан нәкъ шундый ук хәлдә кала. Урамда уйнап йөргән 6 яшьлек кызларына эт ташлана. Шаһитлар сүзенә караганда, хуҗасы янәшәдә генә булган. Минем кыз шул басып кала инде җылап. Ул аның өстенә сикереп, башын тешләгән булып чыга инде. Йыккан һәм башын тешләп шулай Башында тиш эзләре бар иде. Башында тиш эзе бар инде. Аларда ашыгыч ярдәм машинасы белән ДРК быгаләгән. Баланың җәрәхәтләрен тектерә, уколлар кадата. Анализлар ниндидер тапшырды. Ике гаилә зыян күргән, ике бала, ике очрак. Әмма икесендә дә сүз бер үк эт турында булып чыга. Зыян күргән гаиләләр моны видео күзәтү камераларыннан карап ачыклый. Этнең хуҗасын табалар, әмма полициягә язган гаризаның нәтиҗәсе булмады диләр. Эчке эшләр бүлегеннән ул тикшерү комитетына күчерелгән булып чыга. Алар хәлне контрольгә алган. Следственными органами Следственного комитета Российской Федерации. Россия тикшерү комитетының Татарстан буенча тикшерү органнары килеп чыккан хәлне тикшерә. Аның барлык нечкәлекләре ачыклана. Тикшерү нәтиҗәләре буенча тиешле чара күреләчәк. Бездә алар күрсәткән адрес буенча бардык, тик өйдә хуҗалар да, ишек алдында этләр дә күренмәде. Гәрчә күршеләре бу йортта балалары булган гаилә яшәвен һәм аларның ике этләре барлыгын әйтә. Да, агрессивные. Этләре явыз әйе, былтыр да бер баланы тешләгәннәр, быел да бер балага ташланганнар. Узган елларда гына социаль шелтәрләрдә Казанның Юлиус Фучик урамыннан менә мондый видео таралды. Кадрдан күренгәнчә, телефон тотып барган мәктәп укучысына этләр өере ташлана. Бу тирәдә яшәүчеләр дә аларны күргәләгән. Собаки бегают. Монда этләр йөри, аларны ашатучылар да бар. Кайвакыт бик усал этләр дә күренгәли. Они бегают, конечно, это страшно. Уйласаң куркыныч, берәрсе ташланмас дип беркем дә әйтә алмый бит. Әмма сукбай этләрме алар, хуҗалары бармы, ачыклаучы юк. Тик ничек кенә булмасын, андыйлар эчендә, мондыйлар эчендә Дәүләт Думасы тарафыннан кабул ителгән федераль закон бар. 2018 елгы документ этләргә карашны төптән үзгәртте. Аларны хәзер атырга ярамый. Тотып, стерильләштереп, вакцина ясап, кире җибәрергә кирәк. Хуҗасы булган этләр турында аерым пункт язылган. Законда bütün пунктлар буенча язылган анда, bütün нәрсә бар. Без фақат шул законны үтәмибез. Чөнки этләр теге ничек әйтергә русча әйтсәң, поводок белән, намордник белән йөрергә тиеш. Йөрмәгән чиракта безнең гражданнар ул турыда беркая хәбәр итмиләр. Безнең әгәр дә без ул законның бөтенесен һәр пунктын үтәсәк, бернинди андый нәрсәләр килеп чыкмый. Исключительно полиция. Безнең гражданнар әгәр дә андый случай вакытында һәр вакыт обращаться итәргә тиеш полициягә, звонить итәргә тиешләр. Яңа закон кабул ителгәннән бирле республикада эт талау очраклары кимеми диярлек. 2020дә 10 меңнән артык, 2021дә 9 меңнән артык, 2022 елның әлегә 10 айы буенча саннар 8460. Ел нәтиҗәсен көтәбез. Әгәр дә инде менә битарафсыз булып урамга чыгарып җибәргән чиракта, менә монда тешләгән чиракта да бит кемнеңдер эте чыккан. Без бит инде этне тотабыз икән, син аңа җаваплы. Менә син үзеңнең алган машинаңа ничек җаваплы, аның бит инде торышына да, аннан соң йөрү кагыйдәләре дә бар. Син этне тотасың икән, аны бит инде теләгәндә алып, теләгәндә чыгарып җибәреп, кешеләргә шушындый куркыныч, менә шушындый шартлар тудырасың икән, син аңа җавап бирергә тиеш.
Хәзер республика хөкүмәте төрле регламентларны исәпкә алып, хуҗалык хайваннарга карата булган кагыйдәләрне көчәйтмәкче. Штраф артачак дип вәгъдә итәләр. Декабрьдә хайваннарны тоту турындагы федераль законга өстәмә кертелде. Анда хәзер кыргый этләр турында аерым пункт бар. Аларга карата нинди чара күрергә икәне хәзер хәл ителәчәк. Әмма Восточный бистәсе халкы әлегә үз мәсьәләләренең хәл ителәчәгенә ышанмый. Штраф язганчы эт хуҗасын табып, аның гаебен ачыклыйсы бар. Беренче зыян күргән гаилә гариза язганнан соң 1 ел узган, чара күрелмәгән, икенче гаиләнең гаризасы гыйнвар башыннан бирле карала. Рания Абдрахманова, Сирина Сахапова, Алия Сабирова, Вадим Илларионов, Данил Филатов, Наиль Абдуллин, Яңа гасыр каналы.